Бүгінгі концерт программасына біз оның яратқан жырында кірттік. Рүстәм Яхиннің «Қойыннар шоллый» деген жырын хор һәм оркестр башқаруында тыңлағыз. Солист РСФСРның халық артисті Азат Аббасов. Yo
чыкты. Сынган артисты Галиҗан Рамованы да шушы әсәрне тыңларга чакырабыз. Сез аны балаларыгызның сәлам итеп кабул итегез. РСФСРның халық артисты Фахри Насырдинов башкаруында
Бу кырлар, бу үзәннәрдә дигән җыр тыңлагыз. Аның музыкасын Җәүдәт Фәйзи, сүзләрен Сибгат Хаким язган. Бу җырны Татарстанның чыларыгызның сәламын җиткерсен. Кайтам, туган якларыма, алларыма хәтле Талларыма хәтле Үзәннәрдә минем мәхәббәтем иртә кабынган. Кайтам, туган Тауларыма хәтле Үзәннәрдә минем үзем генә белгән җырлар бар. Кайтам, туган Ашкындырып көткән
күренекле хатын-кызларның сораулары буенча әзерләнгән концерт тыңладыгыз. Апалар һәм сеңелләр. Бүгенге концертыбызда сез үзегез яраткан җырларны тыңларсыз. Яңгырар. РСФСРның халык артисты Магафур Хисматуллин җырлый. Озак еллар буе Казан аэропорты
Isbat sözlerine yazılgan bu jirne Rabiga Sibgatullina bak. Sözlerin Mustafa Nığman yazgan. Tataristan'ın atkazangan artistkisi Alfiya Zahidullina jırlay.
Жырлап юанам, гүлләргә күз салам, гүлләрдә юксынма төз диләр. Сызылып таңлыкта, ал шафак батканда, күзләрем тик сине эзлиләр. Сызылып таңлыкта, ал шафак батканда, күзләрем тик сине Башкорт халык кейін тапшыруны сорый. Бу җырны без Хөсәен Мәҗитов башкаруда тапшырабыз. Азнакай районы Тымытык авылының чакырабыз. Бу Başın say malkayım, allarında bir ahılıla yürek maykayım. Kayımla başın say malkayım, allarında bir ahılıla yürek maykayım.
яңа кара урман көе яңгырар. Татарстанның халык артисты Рәшит Вахапов язмасы. Şarlaqlar ışı boynu yaktanış güllerinde Olğana yaşayılmayıp Gönülim sürülerinde Aktanış dağları Ol benim yürek sürümni Ağlar mı? Aktanış dağları Ol benim yürek sürümni Ağlar mı? Zəngər kişdə ağ idilgə Yıldızlar xıylasıman Anığına soylab aldım Bir küplər arasından Aktanış dağları Ol benim yürek sürümni Ağlar mı? Aktanış dağları
аңлармы? Ұшып қына кетер еді мақтаныш яқларына, ізгілінген минутым бар, юқсынған шақларымда. Мақтаныш таңнары, ол менің жүрек сырымны аңлармы? Өзеев сүзләре. РСФСРның атказанган артисты Илһам Шакиров башкара. Яшьлегемә кире кайтыр идем дигән җыр тапшырабыз. Илдус Якупов музыкасы, Әхмәт Еркәй сүзләре. Илһам Шакиров җырлый. Форма 19 ел элек Илһам Шакиров 19 яшендә булган. Ул Казанда Татар телен өйрәнә. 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 Ул Казанда Тат
Бу җырны төрле җирләрдә яшәп Nindi emle bizning üzenler Üşelgenler yumuşak etfeler Ol çeşekler yeşil ülenler Yaşlığımını hatırleteler Yaşlığım deyip üzülüp yırlar idem Üzülüp yırlayıp durğanlar yır bulsa Yaşlığımın ötep gittiven Aşlar kitibine dingelim mi? Gitken kuşlar yazın geri Kurtar miken yaşlık bilmeyim mi? Yaşlığım deyip üzülüp yırlar idem Üzülüp yırlayıp durğanlar yır bulsa Yaşlığıma yürüp baytar idem Geri qayta turğanla yol bulsa Yaşlığıma yürüp baytar idem Geri qayta turğanla yol bulsa
Илһам Шакиров башкара. Күпме карасам да карап туймыйм, Идре буе кайыннарына. Алар җитәкләп яная, Шуңа төшерәйдер ярына. Сине яратам, сине кадерләрне, Мен иткән бик яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган, Йөрәк җылылыгы яңартам. Кайыннарның җилдә тирбәләве, рәхәт бирә минем күңелгә. Белмим күпме туры килер икән, туган илем уйлап йөрергә. Баганалы юлдан күз алмыйча, моңсулар сорай мәннәр. Мәгъмәннәрне иркәләргә, нәзек диле җилләр килгәннәр. Кояшка таба, таңга таба, яз түренә таба юл алам. Гөлләр арасына үләннәргә, үзәннәргә кереп югалам. Әгәр сездән аерып еракларга, алып китә калса юлларым. Кайын шаулагында ишетәрмен, туган җирнең үлмәс җырларын. Карасам да карап туймыйм, Идре буе кайыннарына. Алар җитәкләп яная, Шуңа төшерәйдер ярына. Сине яратам, сине кадерләрне, Мен иткән бик яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган, Йөрәк җырларымны яңартам. Йөрәк җырларымны яңартам. Йөрәк җырларымны яңартам. Сораулар буенча әзерләнгән бәйрәм концертыбыз шушының белән тәмам. Яз көннәре бигрәк ямьле. Әхмәт Исхак сүзләре. Башлап җырлый Татарстанның атказанган артисткасы Галия Гафиятуллина. Yardım, yuvarla yuvarla.
Ике дус такмакларын Галия Гафиятуллина һәм Фауя Хәсәнова башкара. İzmim digitim tisse Urtasında bir çeçek var İzmim yeritim tisse Urtasında bir çeçek var İzmim yeritim tisse Tubulda kaşısını bulmaz Bulbul öter yol bulmaz Sustum yeritim batır bulsun Batır yegin kor bulmaz Sustum yeritim batır bulsun Batır yegin kor bulmaz Sustum yeritim batır bulsun Batır yegin kor bulmaz Bir malı kül boylarında Çeçek atma birliğe Özüm matur işke batır Minem yegiti bir digen Özüm matur işke batır Minem yegiti bir digen Özüm matur işke batır Minem yegiti bir digen Alma bulsa şunday bulsun Birsini beşke bullerlik Yegitim bulsa şunday bulsun Senin eşin ulerlik Yegitim bulsa şunday bulsun Senin eşin ulerlik Yegitim bulsa şunday bulsun Senin eşin ulerlik Kara şeşleri bizire Arasından jillere Dostum maturlığı bir hal batırlığı sidere Dostum maturlığı bir hal batırlığı sidere Dostum maturlığı bir hal batırlığı sidere Puzi matur puzi batır dostum işlik yarata O hana şuları bilen kızına mine karata O hana şuları bilen kızına mine karata O hana şuları bilen kızına mine karata Ağıy dilden sallara Sollarını yarıp salaha Batır yigit tuman yigit Karışta aldın bara Batır yigit tuman yigit Karışta aldın bara Batır yigit tuman yigit Karışta